Чираттагы кытлау хатыбыз илебез башкаласы Мәскәү шәһәренә аша. Үзләренең кадерле улларын, эне абыйлары Илдар Сөлейманович Сулеймановны матур туган көне белән Саратов өлкәсе Дергачи бистәсеннән әтисе Сөлейман абый, әнисе Фәрида апа, энесе Лекман, тормыш иптәше Оксана, племянницасы Амира ихластан кытлыйлар. Безнең күз нурыбыз, сөекле улыбыз, җаныбызның яртысы, Илдарыбыз нәк бу көнне 36 ел элек дөньяга туды. Әтисенең шатлыгы, нәселебез дәвамы, минем таянычым булып үсәр дип без аңа зур өметләр багладык. Әйе, аның шикелле балаларны үстерергә бар ата-анага да бәхет тумый. Зур тырышлыгыбыз аркасында без чын ир-ат тәрбияләп үстердек. Ул укып бетереп олы тормыш юлына басты, гаилә корды. Хатыны Гүзәл белән кызлары Самираны үстерәләр. Безнең чын горурлыгыбыз булып яшиләр. Улыбыз матур тормыш иптәше, акыллы әти, сабыр ул һәм чын туган буларак та бу тормышта үзен булдырды. Без аңа киләчәктә дә, гаиләсендә исәнлектә, иминлектә, мәхәббәттә яшәргә телибез. Безне онытмыйча, ешрак кунакка кайтып яшәсеннәр иде. Улыбызның туган көне 4нче дистә бара. Әкрен генә сиздермичә, яшьлеге артта кала. Улыгаеп җитеп барып, җитеште ир-ат булып, шуңа менә котлыйбыз без күңелебездән тулып. Сөекле балакаебыз матур яшә дөньяда, онытмыйча безнең барын хөрмәт итеп алдады. Китеп барган юлларыңнан читкә тайпыла күрмә. Гомердә дә бала, онык кайгысы улым күрмә. Сине тугач бу дөньяга ак биләүгә бәйләдек. Бүгенгедәй бары бәхет кадерлебез теләдек. Котлы булсын балакаем, матур туган көннәрең. Озын гомерле булсын ул бүгенге бәхетләрең. Кадерле Илдар Сөлейманович, якыннарыгызның теләкләрен матур җыр дәвам итә. Әйдәгез бергәләп аны тыңлыйк әле. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа Бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр
ет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син бит